Яңалыклар вакыты үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алсу Нуриева. Исәнмесез? Сегодня, то есть за текущую неделю, количество случаев увеличилось на 15%. Татарстанда ковидка бәйле вәзгыять ничек? Республикадан белгечләр җавабы. Быйыл кар күп, чистарып менә рәтләп, бүрдегезен басып торырга. Менә больнойнан алып киләбез, басып торырга урын юк. Әлмәттә рәхәтләнеп пар яуды. Юллардагы чисталыкны тәмин итәбез. Biz bik rəhmətli bularıq. Азнакай районы авылларында халык җыеннары уза. Соңгы тәүлектә Татарстан буенча 114 таҗлы вирусны йоктыру очрагы теркәлгән. Шулай итеп, пандемия башланганнан бирле 44859 кешедә COVID-19 диагнозы расланган. Татарстанда яңа коронавирус йогышы белән зарарлану очраклары тагын артты. Бу хакта Татар-Информ мәгълүмат агентлыгында узган матбугат конференциясендә Роспотребнадзорның Татарстан Республикасы буенча идарәсе җитәкчесе урынбасары Любовь Авдонина сөйләде. Мы собрались традиционно в пятницу, чтобы обсудить текущую санитарно-эпидемиологическую ситуацию в Татарстане. Любовь Авдонина искәртеп үткәнчә, узган 2021 елның соңгы атнасында Роспотребнадзор авырулар санының кимүен теркәгән булган. Сегодня, то есть за Бүгенге бу атнага узганы белән чагыштырганда авыру очраклары 15% артты, ә беренче атнасында бу 8% булган иде. 8%. COVID-19 авыруын йоктырга мөмкин яки контактта булган тагын 11 мең кеше табиблар күзәтү астында. Белгеч фикеренчә, грипп һәм кискен респиратор вирус инфекцияләре эпидемия бусагасыннан 13%-га кимрәк, ләкин грипп очраклары теркәлүен дәвам итә. Шулай ук Любовь Авдонина балалар һәм яшь үсмерләрнең авыруына да тукталып үтте. Продолжается также работа фильтров в образовательных организациях. Мәктәпләрдә, мәгариф оешмаларында фильтрлар үз эшен дәвам итә. Узган тәүлектә 654 бала мәктәпләрдә укуларга кертелмәде. 1 сентябрьдән башлап ОРВИ симптомнары һәм температура белән 33124 балага шөгыльләнүгә юл куелмады. Бүгенге көнгә 10 классның укулары туктатылган. Бу Чистай, Чаллы, Менделеевск, Камы тамагы, Түбән Кама, Питрәч районнарында барлыгы 210 бала. Пыльчылны, Менделеевск, Камское устье, Нижнекамск и Пестрецы. Татарстан мәктәпләрендә укучылардан укучыларның коронавирустан вакцинацияләүгә ризалыгын җыю башланган. 2 компонент Спутник М вакцинасын 12 яшьтән алып 17 яшькә кадәрге яшьсмерләрдә коронавирус авыруын йогышын профилактикалау өчен кулланачаклар. Татар-Информ агентлыгы мәгълүматлары буенча Алсу Амирова. Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Гыйнвар аенда күпләп яуган кар торак коммуналь хезмәткәрләрен автомобиль юллары идарәсен җиң сызганып эшләргә мәҗбүр итте. Әле кичә каравыл кычкырышлы вәзгыять бүген бик үк зарланырлык түгел сыман. Әлбәттә, кар белән көрәш хакында Алсу Амирова. Быелгы кыш җылы һәм карлы килде. Бу хәтле күп кар соңгы мәртәбә 2010 елда яуган икән. Татарстан гидрометеорология үзәгеннән алынган мәгълүматлар буенча гыйнвар аендагы явым-төшем айлык нормадан 1,15 тапкыр күбрәк. Кайбер көнне 15 сантиметрлап кар яуган. Ел башыннан Әлмәт автомобиль юл идарәсе хезмәткәрләре шәһәрдән 30548 кубометр кар чыгарганнар инде. 30 берәмлек техника, 20 кеше һәрвакыт эш сафында. Бүгенге көндә безнең предприятие круглосуточно эшләй. Без иң беренчеләрдән кайда күп движение, шунда кая общественный транспортлар йөри, шул юлларны чистартабыз. Тәүлек әйләнәсе шәһәрләрдә юллар, тротуарлардагы карлы боткадан күпләр зарлана. Берәүләр юллар чисталыгы өчен җавап бирүче хезмәтләрнең эш кыенлыгын аңларга тырыша, икенчеләре битарафлыкта гаепли. Әлмәтлеләр фикерләре төрле. Чистарталармы юлларны? Безнең дворда штаб уже чистарттылар. Әйтә алмыйм, что чистартмыйлар дип бездә әйбәт. Быйыл кар күп, чистарып менә рәтләп, бүрдегезен басып торырга. Менә больнойнан алып киләбез, басып торырга урын юк. Су-2 не очищают. На Громовой особенно. Плохо очищают. Очищают, скорее всего, задействованы в этом, на федеральных трассах, поэтому, наверное, в городе не очищают. Придет, наверное, время, почистят. Юллар чистартмайны, тырышканча чистарталар инде. Булай бар инде әзрәк чистартылмаган җирләр дә бар. Кыш бит инде ул карлыларга тиеш әзрәк кенә. Карсыз булмый. Неудовлетворительно, конечно. Надо больше закупать техники для того, чтобы город был очищен от снега. И вывозить снег надо за город, чтобы вот таких куч не было. И в больницу невозможно подъехать, стоянок нет. Естественно,
столпотворением автомобилей. Сөз оңайынан Әлмәт автомобиль юллары идарәсе шәһәр ишендәге юллар, тротуарлар өчен җаваплы булса, ишек алдындагы каркыртлар белән идарәче компаниялар көрәшергә тиеш. Бу яктан үз эшләренә җаваплы караучылар белән бер рәттән техник җитешмә сәбәпле күп фатирлы йортларда яшәүчеләрнең моңзар объектына әйләнүчләр җитәрлек. Татарстан гидрометцентр хәбәре буенча, бу көннәрдә бераз суытачак, явым-төшеннәр көтелми. Димәк, ай буена яуган карны чистартырга вакыт бар. Алсуа Мирбаров, Сафин, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ел башы белән Ознакай районы авылларында актив рәвештә халык җыеннары үткәрелеп килә. Шуның чираттагысы Сукаиш авылы җирлегендә узды. Әлеге чарада муниципаль район башлыгының беренче урынбасары Роза Галеева да катнашты. Толырак Эльмира Шәрифуллинның сюжетында. Җыелышта торак коммуналь хезмәтләр, пенсия фонды бүлеге, прокуратура, Ознакай агрофирмасы җитәкчеләре, урман хуҗалыгы, ветеринария берләшмәсе, эчке эшләр бүлеге хезмәткәрләре катнашты. Алар халыкны кызыксындырган сорауларга җавап бирделәр. 2021 елда Сукаиш авылы җирлегендә федераль, республика һәм җирле программалар буенча бик күп эш башкарылган. Үзара салым акчасына зиратларны төзекләндерә башлаганнар. Урам яктырткычлары һәм башка кирәк җиһазлар алынган. Бу хакта авыл җирлеге башлыгы Зөлфия Закирова чыгыш ясады. Ярдәм итсәгез, без бик рәхмәтле булырбыз. Авыл советына төрле ярдәм кирәк һәм төрле ярдәм безнең өчен зур мәгънәгә ия. Роза Галиева авыл халкын сәламләп, инде 15 ел биредә җитәкчелек иткән Зөлфия Закировага хезмәте өчен рәхмәтен белдерде. Киләчәктә өр-яңа модульле фельдшер-акушерлык пункты да салына башлаячагы турында искәртеп узды. Аның тырышлыгына, ул тырышлы шундый булганга, сезнең авыл җирлегегезгә соңгы елларда моны район бюджетыннан, республика һәм федераль бюджетыннан күп акча керде. 2022 елда шушы зур Сухаяш дигән авылда 4 миллионга якын ФАП төзеләчәк. Шара барышында алдынгыларга район башлыгының рәхмәт хатлары һәм бүләкләр тапшырылды. Эльмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ике иргә гомумән алганда 24 елга кадәр ирегеннән мәхрүм ителү куркынычы яный. Әлмәт шәһәр судында контрабанда һәм законсыз рәвештә корал сату турында эш карала. Эскәмиядә Украинадан килгән 2 ир-ат. Алар җинаять кодексының 2нче маддәсе буенча гаепләнә. Хөкүмәт эшләренең тарихы Луганск шәһәрендә башлана. Ул чакта әле хәрби хезмәткәрләр булган хөкүмәт итүчеләр корал таба. Эш материалларыннан күренгәнчә, аларга хезмәт иткәндә бирелгән коралларны үзләштергән. 2016 елда берсе туган якларына корал алырга кайта. Тагын 2 елдан соң потенциаль сатып алучыга 60 патрон китерә. Җинаять эшен карау 2020 елның сентябрендә башланган. Процесс берничә тапкыр күчерелү сәбәпле бүгенгә кадәр сузылырга мәҗбүр булган. Бу процесста хөкүмәт өлеше янә судтан адвокатны алыштыруны үтенде. Яклау эш материаллары белән танышу өчен судтан утырышны күчерү турында сорады. Шул ук вакытта хөкүмәт өлешләрне тикшерү изоляторында тоту вакыты тәмамланды. Суд бу мәсьәләне дә карарга тиеш. Такой необходимости не было, в принципе. Столь суровые меры пресечения, считаю, что все свидетели допрошены, основная масса уже в суде допрошены, поэтому каких-либо поводов, оснований, что может скрыться, либо оказать давление на свидетелей, полагаю, нет. Суд карар кабул итү өчен киңәшмә бүлмәсенә китте. Хөкүмәт итүчеләрнең әлбәттә танышлары бар. Аларның фатирларына хуҗалары әйтми корал саклаган. У них знакомые были в Альметьевском районе, в городе Альметьевске, поэтому они приехали сюда зарабатывать деньги, здесь остались и вот последние несколько лет жили здесь. Иратларның икесенә дә 6 җинаятьчел эпизод, 222 маддә корал һәм сугыш кирәк яракларын саклау һәм законсыз сату. 226-да беренче контрабанда маддәсенең шул кадәр үк эпизодлары. Ватанына соңгы кайтканнан соң хөкүмәт өлешләренең берсе үзе белән пистолет алып кайта. Санкции достаточно большие, до 12 лет лишения свободы контрабанды, поэтому позиция подсудимых, я думаю, будет непризнавательной. Җинаятьчеләр кодексының 222 маддәсе буенча җинаять эшләре иң каралучылар исемлегенә керми. Нигездә алар буенча хөкүмәт өлешләр очраклы рәвештә тапкан корал яки патроннар яки ниндидер сәбәпләр аркасында аларны полициягә тапшырмаучылар үтә. Всего в 2021 году по статье 222 Уголовного кодекса Российской Федерации, то есть незаконное приобретение, передача, сбыт, хранение, перевозка, пересылка или ношение оружия,
основных частей огнестрельного оружия, боеприпасов. А Минским городским судом было рассмотрено 5 уголовных дел. В 2020 году одно уголовное дело. Контрабанда шәһәр судында сирәк кунак. Узган 2 ел эчендә Әлмәт районында бер генә контрабандист та табылмады. Әгәр процесс быел ахырына якынлашса, бер юлы 2 очрак булачак. Хөкем карары озак көттермәде. Тәнәфестән соң аны игълан иттеләр. На 3 месяца, всего на 6 месяцев со дня поступления уголовного дела в суд, то есть до 22 апреля 2022 года. Киләсе утырышны февраль уртасына билгеләделәр. Алия Байрамалова, Тимур Туманов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясы. Хәзер кыска вакытлы реклама бүленәчәкбез. Аның артыннан ук безнең эфирда. По Татарстану у нас самое популярное направление – это, конечно, санатория. Илебездә ял итәргә җыенганнар өчен менә дигән яңалык. Һәр җирнең үз матурлыгы, үз күрке, үзенең гореф-гадәтләре. Гаилә көнкүреш йолаларының бүгенге торышы. Девочки вот именно этого возраста являются самыми лучшими в республике. Именно наши альметьевские девчонки. Хатын-кызларыбыз рухи яктан гына түгел, физик яктан да көчле. Реклама тиз ачак, безнең белән калыгыз. Дәвам итәбез. Эш белән ял арасында дөрес тигезлек булырга тиеш. Бу физикта акыл белән бәйле хезмәткә дә кагыла. Ял кешегә бик кирәк. Үзебезнең илебездә дә ял итү өчен менә дигән урыннар бар. 18 гыйнвардан ял итүгә киткән акчаның бер өлешен кайтарып табыла. Тулырак алдагы материалда. Россиядә туристик кэшбэк программасының 5-нче этабы башланды. Туристлар ил буенча турлар сатып алып, эчке туризмны стимуллаштыру дәүләт программасы кысаларында сатып алынган бәянең 20% кире кайтара алачак. Мондый программа Россиялеләр арасында бик кирәкле булып чыкты. Узган этаплар вакытында Россия буенча сәяхәтчеләр саны 2 тапкыр арткан. Шуңа күрә акцияны озайтырга карар кылынган. Быел ул 5-нче тапкыр эшли башлаячак. Ә киләсе этап 2022 елның көзенә билгеләнгән. Кроме того, что у нас закрыт. Бездә күп илләргә шикләр ябылган. Шуңа күрә бу Россия буйлап сәяхәтләрдә кызыксыну уятты. Әлеге программа бәя буенча башта мөмкин булмаган сәяхәтләрне мөмкин иттерде. Скажем так, неподъемный по цене. Акциядә катнашу өчен Россиянең теләсә кайсы ноктасына кимендә 2 төн 3 көн озынлыгындагы сәяхәт сайларга кирәк. Сәфәр 18 гыйнвардан 12 апрельгә кадәр башланырга һәм 30 апрельгә кадәр тәмамланырга тиеш. Барлык шартларны үтәгәннән соң туристлар сәяхәт бәясенең 20% кире кайтарачак. Тик бер сатып алынган тур өчен 20 000 сумнан артык түгел. Өстәвенә программа кысаларында бер турист өчен сәфәрләр саны шикләнмәгән. Кэшбэк турфирмалар клиентларына да мөстәкыйль туристларга да кайта. Әмма турфирма аша сәяхәт иткәндә берничә әйбергә игътибар итәргә кирәк. Во-первых, нужно узнать, в каком турагентстве работают с этой программой. Беренчедән бу программа белән нинди турагентлыкта эшләүләрен белергә кирәк. Әгәр сезнең турагентлык эшли икән, өстенлек нидә соң? Урнаштыру объектыннан тыш пакетка трансферда, өчү бәяседә, транспорт белән тәэмин итүдә, гид экскурсияләре дә кертеләчәк. Һәм барлык бу суммадан кэшбэк кайтарылачак. И с этой всей суммы уже будет возвращаться в кэшбэк. Түләү мир картасы буенча гына башкарыла. Башка түләү системалары карталары программада катнаша алмый. По Татарстану у нас самое Татарстан буенча иң популяр юнәлеш бу әлбәттә шифаханәләр. Шифаханәләр яшькә карамыйча туристларны кабул итә. Вакцинация турында сертификатны барлык шифаханәләрдә сорамый. Шуңа броньлау алдыннан ансын алдан сорарга кирәк. Перед бронированием нужно уточнить. Круиз яратучылар өчен кэшбэк программасында яхшы искәрмә бар. Акчаны кире кайтару өчен елга яки диңгез турларын программа башыннан алып 1 июньгә кадәр алырга мөмкин. Азнакай шәһәренең мәдәни үзәгендә Акбуя татарлары арасында гаилә көнкүреш йолаларының бүгенге торышы дигән темага муниципаль форум узды. Анда районның хатын-кызлар советы рәисе Эльвира Галиева, Ак калфак оешмасы вәкилләре катнашты. Бу хакта махсус хәбәрчебез дәвам итә. Һәр җирнең үз матурлыгы, үз күрке, үзенең гореф-гадәтләре. Һәм инде әлбәттә бу гореф-гадәтләрне буыннан буынга җиткерү безнең хәзерге буынның изге бурычы булып санала. Әлеге күргәзмәдә төрле буын хатын-кызларының кияүгә чыкканда кигән күлмәкләре куелган. Татар халкының милли гореф-гадәтләрен, милли бизәкләрен чагылдырган күргәзмәләр бүгенге чараның темасын ачтылар. Безнең мәдәни үзәктә халыклар дуслыгы йорты. Шуңа күрә мин 10 национальності яулыклар ясадым. Бuna һәр берсенең узоры, орнаменты үзенең, милли яулыклар.
Очрашуда катнашучылар түгәрәк өстәл артында туй йолаларын искә төшерделәр. Мәдәни, рухи мирасыбызны киләчәк буынга тапшыруда хатын-кызның роле хакында фикер алыштылар. Без 21 гасырда яшибез. Якын гасырны гына алсак та, йолалар сакланган, үтәлгән. Без сакламасак, алар үтәлмәс иде дип искәртте Мәдәният идарәсе начальнигы Гөлсинә Хафизова. Бүгенге җыелуыбызның сәбәбе дә инде безнең татар халкының, татар милләтенә кагылышлы йола фольклоры турында без сезнең белән менә уртага салып, түгәрәк өстәлгә салып, сөйләшү, аңлашу өчен җыелдык. Йола ул яшәештән чыгып бүгенге көнгә кадәр килеп җиткән күренеш. Утырышта катнашкан төрле буын хатын-кызлар үзләренең туй, никах көннәрен, ул чордагы йола гадәтләрне искә алдылар. Мунчаны әни якты, мунча кергән кешегә әзерләгән кешегә бүләген куясың. Әйе, кияү бүләген куя. Ondan muşa koytka şey hazırlayırlar bittiğini kıymak pişerler. Ona tağı büyüğün koya. O vakitte barıya. Bizden sonra adet bitti. Bütün ne kalmadılar. Tuyga kadar barıp perdelerini, şilterlerini indi bulurga tiyiş. Nişe işik koşagaları, olar şarşav. Mine min şarşav bilen çıkan kişi. Şarşav, koysu karovatkan indi jirge. Şunun metrların, santimetrların koyun singli bilen, bulaşak koyun singli bilen ulşep. Min bularını ezirledim. Enke bilen birgele vezirledik. Киләчәктә Акбуя регионына кергән төбәк районнарның ак әбиләре белән очрашу, анда юла элементларын барлау һәм киләчәк буынга җиткерү, Азнакай хатын-кызларының алга куйган максаты шундый. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбәров. Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Республикабызның көньяк чыгышында яшәүчеләр үзләренең иҗатка гашыйк булулары белән аерылып тора. Шундый кешеләр белән безнең иҗат төркеме Сарман районы Иске Минзәләбаш авылында танышып кайтты. Бирдәге абый апалар музыка уен коралларында уйнап кына калмый, аларны ясый яки төзәтәләр дә. Бу хакта тулырак шимбә көнне 17 сәгать 30 минутта Луч Әлмәт телеканалында «Сельская жизнь» тапшыруында карый алачаксыз. Әлмәттә иң зур һәм нәтиҗәләр буенча көчле муниципаль спорт мәктәпләренең берсе Олимпия резервындагы спорт мәктәбе. Биредә шөгыльләнүче егетләр грек-рим, ә кызлар ирекле көрәш буенча республиканың иң яхшы спортчыларының берсе. Эльмира Нафисуллина 22 ел дәвамында ирекле көрәш белән шөгыльләнә. Иң зур уңышы дөнья беренчелегендә алган бронза медале. Бүген Олимпия резервы спорт мәктәбе тренеры, Билбауда көрәш буенча спорт мастеры, ирекле көрәш буенча спорт мастеры кандидаты. Более 10 лет уже тренирую, работаю тренером, воспитываю, передаю свои навыки. Вот недавно съездили мы на республику. Получается, привезли в наш город 3 золотые медали, 1 серебряную и 3 бронзы. Эльмира Нафисуллина әзерли торган 13-15 яшьлек кызлар Татарстанның ирекле стильдәге иң яхшы көрәшчеләре санала. 2022 елның беренче ярышлары Зәй шәһәрендә узган Татарстан Республикасы беренчелеге. Аннан Әлмәт кызлары 3 алтын медаль алып кайта. Шуларның берсе ирекле көрәш белән 3 ел шөгыльләнүче Илсөяр Җиһаншина. Аның иң зур нәтиҗәсе Ульяновста Идел буе федераль округы беренчелегендә алган беренче урыны. Минем сила волем булды, анары характер ныгытып измениться. Курыкмай башладым, больше активности проявлять начала. Раньше боялась много чего. 2022 елның беренче ярышларында Зәйдә узган Татарстан Республикасы беренчелегендә җиңүче булган һәм Идел буе федераль округы ярышларында Әлмәтне 14 яшьлек Евгения Горшкова да тәкъдим итәчәк. Я планирую остаться в спорте, связать свою жизнь с спортом и дальше поступать на тренера, работать с детьми и тоже давать им свои навыки. Я стала, и правда, намного жестче в характере, у меня появились лидерские качества, я бы стала более увереннее в себе. Ярышларда катнашырга ирекле стильдә көрәшергә теләүчеләр Олимпия резервы спорт мәктәбендә бушлай шөгыльләнә ала. Бирегә елның теләсә кайсы вакытында килергә була. Девочки вот именно этого возраста являются самыми лучшими в республике. Именно наши альметьевские девчонки. Вот. Всех приглашаем в нашу дружную команду. Активно ведется набор. Если кто хочет заниматься этим видом спорта, участвовать в соревнованиях, всех всегда приглашаем круглый год. Лина Хасеншина, Марат Халиуллин, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе.
Олимпия резерві спорт мектебі қызлары иреклі күрәштә нәтижелі болса, егітлері грек-рим күрәшінде. Біздің егітлерінің әлмәтті узған Татарстан Республикасы біріншілігінде нешік шығыш ясағанын, қойда бадминтон білен бұшлай шүғыленіп болған 23 ғинвар күнні 7 күн давамында узған қызықлы яңалыкларны туплаған отна яңалыклар тапшыруында қарағыз. Бу сізге жеткіресі соңғы мәғлүмәті біз еді. Мен Алсу Нұриева һәм монтаж операторы Олия Байрамалова сізнің білен сау болашабыз. Келесі ұшырашуларға қадар.